Менен акшушы урында мен бірнеше сөз айтасым келе. Қазір шундай замана кетті. Қызғанышқа қаршы интернет заманасы, телефон заманасы. Біз бір-бірімізге шалтыратып қына түгіл, хәтта шалтыратырға да вақыт тапмайбыз. Көрішу турында сөз дә юк инде. Интернеттан гына как дела, ВКонтакте, Одноклассниклардан да, Фейсбукта язабыз да, шунан жауап алабыз да, дальше шауып китәбез. Шулай бит, сез мен белән килешәсез. Ләкин кызганычка каршы мин хәтерлим менә әтием үлеп киткәч, Фирдәүс апа мәрхүм, шулай ук Фирдәүс апа Хайруллинның сүзләре. Кызганыч, без шундый заманада яшибез. Бір-біріміздің көзімізге қарашып, бүтін эшләребезне шиткә қойып, туктап, хәлләрең ничек синең? Бар да әйбәтме дип, менә шушы 1-2 минут вакыт таба алмыйбыз кызганычка каршы. Һәм кызганыч Ходай Тәгалә безнең арабыздан кинәт уйламаганда якын кешеләребезне, дусларыбызны, туганнарыбызны алып китә. Һәм нәкъ менә шушы минутта сез менә шушы залда утыручы барыгызның да шундый авыр моментлар булгандыр. Көтмәгәндә, үлем бер кайчан да көткәндә килмәй ул, шулай бит. Һәм әлбәттә инде менә бу нәкъ менә шушы урында бөтен туганнарыбызны, дусларыбызны, күренекле шәхесләребезне искә төшереп, алдагы җир аларга дога булып барсын. Хәтеремнән үткәннәрне барлый, күпме югалтулар юлымда, җанда якын дуслар, туганнары, әткәй, әнкәй барда уемда, еракларда калды ишетмәсләр күпме дәшсәм дә, басалмый шул йөрәк януларым, шишмә сугайларым эчсәм дә. Күрешәсе, сөйләшәсе булган, сәбәп табып безгә яшыра, очрашырга вакыт тапмаганбыз, хәзер инде юллар бик ерак, еракларда калды ишетмәсләр күпме дәшсәм дә, басалмый шул йөрәк януларым, шишмә сугайларын эчсәм дә. Үкенүләр, әррену сагышларым, нигә шулай эзләп бәгырне? Еллар үткән саен арта гына, әткәй, әнкәй, дуслар кадере,
шишме суғайларын ішсем де. Ирақларда қалды тавышлары, ишетмәсләр күпме дәшсәм дә. Басылмый шул йөрәк януларым, шишмә сугайларын эчсәм дә. Басылмый шул йөрәк януларым, шишмә сугайларын эчсәм дә. Әткәй, әнкәй барда уйымда. Исәннәрнең кадерен белик, үлгәннәрнең каберен белик. Урыннары оҗмахта булсын, рухлары шат булсын. Амин.